ничек менә бу фикер килде концерт ясарга? Мин былтыр булдым Израильдә, бер 10 көн алда булдык, безне чакырдылар делегацияләр, шул делегацияда мин дә булдым. Анда 17 шәһәрдә булдык. Анда халык белән сөйләшеп, анда аларның көйләрен, әсәрләрен тыңлап биргәч, мин башка шундый фикер килде. Нишләп менә бу концертында монда җәди әсәрләрен иҗат кичәсен үткәргән дип инде. Монда килгәч аптырадым. Андый бездән башка буның шушы әсәрләрен, яһуди әсәрләрен миннән башка эшләүче кеше булмаган икән, бөтенләй. Монда кайткач, тикшерә башладым. Ноталар юк бер җирдә дә. Библиотекада юк. Мондагы дирижердан соралардым, хәрби дирижердан, монда безнең симфония консерваториядә кызыксындым. Ноталар юк бөтенләй. Шуның өчен үзем әзерләй башладым. Монда үзем яздым күбесен инде. Радиодан опять дисклар алып кайткан бит шуларны. Шуларны үзем яздым. Менә әкрен-әкрен ноталар җыя торгач, менә бер ел үткәч, мин Израильдән булган соң инде. Менә шу нәтиҗәгә килдек. Менә хәзер икенче концерт безнең, яһуди концертлары. Зеленый каштан качается шаланда на резе голубом. Красавица Одессы, мальчишка Елаштан, с ребячих лет считался заправским. Израильдәге музыкантларга белдерттегезме, менә шундый әсәрләр бар? Юк, алар белмиләр, аларда кай бер ике общин бар, беләләр. Күбесен 98-99% монда башкарган көйләр, аларда бик сирәк беләләр. Чөнки мин аларны Мәскәүдән таптым, Санкт-Петербург, Ижевскидан мен күп ярдәм итте, Уфадан, шулай әкрен-әкрен теге ноталарны җыя, менә нәтиҗә шундый. Хәзер икенче концерт, халык тулы күрәсең бит. Ике зал шаңгырам тулы, җомга көне булган теге үзебезнең эшмәкәрләргә, хезмәттәшләргә, шәһәрдән килгәннәр, бүген еврейский общинага концерт. Менә монда тагын мин курккан, бәлки бу кеше алмас дип. Хайран калдым. Зал тулы тагын шәһәрем тулы. Ни өчен нәкъ менә яһуди көйләре, татар көйләренә дә шундый бардыр бит югалган көйләр? Әлбәттә. Мин бу сорауны миңа бик күп ишетәләр. Минем бәлки беләсез, бәлки белмисезләр, минем иҗадым шундый. Мин татар халык көйләрен джазда үткәрәм. Джаз композицияларда. Мин ТНВда концертлар язылган һәм шушы концертларны бөтен чыгышларыбызда кулланабыз. Менә без сәнгать кешеләре бит. Минем өчен национальность юк. Менә агачны алып бит, бер зур агач бит. Агачта үсә яфраклар күп бит. Шуның бер яфрагы булсын татар көйләре. Бер яфрагы немецкий булсын бит, французский, американский. В общем, шушы агач зур атала музыка дип. Сәнгать дип аталамысыңмы? Шуның өчен миңа сәнгать эшмәкәренә булган күрә национальность дигән нәрсә юк. Аны национальностьны политикларга уйлап чыгарган. Миңа юк. Миңа бөтен нәрсә шушы менә мин теге урысча әйткәндә музыкантлар люди мира була. Тәнкыйтьләүчеләр булдымы шулай дип? Әлбәттә. Бик күп. Төрле милләттәләрдән килеп әйтәләр. Ник сез? Ник? Нинди генә концертна башыга жасабадымы бит? Например, безнең булды татар әсәрләренә концерт булды бит. Ул вакытта әйтләр. Нишләп татарча ана, нишләп татарча бит? Американский музыка уйнадык. Аны әйтә, нишләп американский монда бит? Сербиядә бомбитлар, тигән бит бит. Ансың французский, карагыз, Франция бит, Наполеон, нема икән шундый. Ой, һәрбер шулар тыңлый башласа уйлыйсың. Күбесе аңлый, кемдер аңламыйдыр инде. Но мин аларга бит тик постараюсь тиеш түгел, мин музыканы булган күрә. Тыңласыннар, теге самый главный минем өчен мөһим эш табалар, теге равнодушный чыкмасыннар. Менә яһуд музыкасын эшләдегез, киләчәктә тагын нинди милләт музыкасын эшләргә тырышасыз? Анда мин әрмән музыкасына попробую башларга. Әрмәнлексен бик эшләм мин әрмәннәрне кәйбит. Әрмәнгә түгел, һәм теге баш бик күп планнар, анда симфоник оркестр ясап, монда теге совместный эшләргә бит, алар белән чыгышасы килә. Теге баранасы теге ничек әйтик, кеше ялып торган музыкалар белән, кешене чакыртган отдельный концерт. Менә безнең телевизион була саксофоновый музыка булачак концерт. Аннан була теге балачагаларга отдельный концерт булачак. Шулай итеп программа бик күп. Шушы бүтән планнарына әгәрдә ирешсәк, бик шәп булыр иде. Аллаһ Таала сәламәтлек бирер, мөмкинлек булса. Шуның өчен бер направлениедә тормыйбыз. Без объем зур эшне.